Башкалабыз теләсән инде ел фасылында кунаклар кабул итә. Тиздән май бәйрәмнәренә Татарстан башкаласына килүчеләр тагын да арта. Иң мөһиме, Казанда елдан-ел өр-яңа экскурсия маршрутлары, үзенчәлекле ял итү урыннары барлыкка килә. Туристларны җәлеп итүнең тагын бер алымын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да күреп кайтты. Туган авылым туристлык утары ачылганнан бирле казанлыларны һәм башкалабыз кунакларын милли традицияләребезне өйрәнүгә корылган махсус программалар аш-су белән җәлеп итә. Шушы көннәрдә яңа үзенчәлекле зал ачылды. Бүген без яңа уникаль проектны башлап җибәрдек. Мультимедия гастротеатр «Калейдоскоп». Беренче безнең спектакль «Туган як». Безнең шәһәргә һәм республикага бик зур бүләк. Туган авылымның «Калейдоскоп» залын дөнья күләмендә беренче гастрономия театры дип атасак та дөрес булыр. Чөнки экскурсия залында утыручыларга милли ризыктан авыз итүдән тыш дивар өстәл өстенә проекцияләнгән «Туган як» мультимедиялы фильмы тәкъдим ителә. Ягъни һәрбер турист махсус белгечләр, графистлар, мультипликаторлар, музыкантлар тарафынан җанландырылган борынгы чордан алып бүгенгә кадәр татар тарихы мәдәнияте үзәгендә яшәп ала дигән сүз. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.